Резида Вәлиева «Тамғалы куян». Бұрын заманда бір урман булган. Бу урман бик куе, бик караңгы булган. Бір көнне зур урманда бір куян туган. Ызын кылаклы, йомшак йынлы, тиз аяклы шәп куян булган. Аның әтисе дә, әнисе дә, әбисе дә бик яраткан. Тәмле ашатканнар, сыйпап йоклатканнар. Әниләре җир сөргәннәр, кишер үстергәннәр, куянга шык сулары эчергәннәр. Авырмасын дип куянны бер эшкә дә дәшмәгәннәр. Малай уйнап кына, саф һавалар сулап кына эш тәмен белмичә генә үскән. Бер вакыт куян үскән. Дөньяга чыгар вакыт, белем алыр вакыт җиткән. Тик куян мәктәпкә йөрергә теләмәгән, кишер кимереп кенә яткан. Әтисе, әнисе, әбисе аңа ялынганнар. Белем ал. Урманда кемнәр торганын, нинди җәнлекләр булганын, кем дус, кем дошман икәнен өйрән дигәннәр. Юк, мин мәктәпкә бармыйм. Мин бернинди белем алмыйм. Мин болай да барын да бик яхшы беләм. Кишер кимерәм, оста йөгерәм, ак карда кача беләм дигән куян. Малайның әнисе белән әбисе бик илаганнар. Әтисе шыбык алган һәм куянны кыйнаган. Куян мондыйга күнмәгән, кызгануларын теләгән һәм ятып илаган. Тик аны беркем дә жәлләмәгән. Куян елый-елый урманга чапкан. Каршысына керпе очраган. Ник елыйсың дип сораган ул. Куян, энәле бу дип керпе янына якын килмәгән. Аннары болан очраган. Ул да куяннан ник елыйсың дип сораган. Боты озын дигән куян һәм боланга җавап бирмәгән. Сайыскан да күргән куянны һәм әниең кайда дип сораган. Тавышы ямьсез дигән куян һәм аның белән дә сөйләшмәгән. Шулай беркем белән сөйләшмичә, уңны-сулны күрмичә, урман эченә кергән куян. Озак баргач, йомшак тәпиләре аргач, яшел бер үзәнлектә ял итәргә туктаган. Анда куак төбендә ул бик матур бер җәнлек күргән. Өстендә алтын сыман туын киеп, койрыгын болгап, иренен ялап, төлке йөргән икән. Куян якынрак барган, күзен ала алмый карап торган. Шунда теге матур тавыш белән сузып кына сүзен башлаган. Кил, үскәнем, кил яныма, мин сине күптән сагынам, балаларым да көтәләр, күз нурым, назым, йомшагым, матурым, мин сине бүген алар янына кунакка алып барам. Карышма, 2-3 көн бездә торырсың, сагынсалар әти-әниләрең дә килерләр. Куян моңа бик куанган, төлке янына барган. Кемсең син шундый кунакчыл дигән? Белмисеңме әллә? Мәктәпкә йөрмисеңме әллә? Мин бит төлке дип әйткән теге көлеп, һәм колагыннан тартып алган. Куян бичара куркудан шак үлми калган. 7 тәпиләре ярдәмендә генә төлкедән кача алган. Тик колагы гына бераз яраланган. Менә шулай акылсыз, надан куян сүз тыңламаган өчен җәзасын алган.